Безнең радио тыңлаучыларыбыз кызды, теманы күтәреп алып, бирләре чыннан да бер киселгән икмәк, кире ялган авыл дисә, башкалары юк, тырышмагыз да кирәк тә түгел диләр. Токтана, бу юк дип язучылар арасында бәлки бер 30-20%-ның киләчәктә бәлки ялганыр. Киләчәктә дисеңме? Белмим. Укыйга әле. Исәнмесез, яраткан иртәнге чәй тапшыруы хезмәткәрләре, исәнмесез сезгә дә. Мин дә үз фикеремне языйм әле. Кул күтәреп, характер күрсәтеп, газиз балалары алдында гомерлек яры итеп сайлаган хатынга мондый ир белән нигә түзеп яшәргә соң? Гомер бер генә бирелә бит ул беренчедән. Ул кызны әнисе төн йокысын йокламыйча үстергән, белем, акыл биргәндер. Үземә булмасын, балаларыма булсын дип тырышып, шушы иргә яраклы итеп үстергәндер бит. Ник дип әле кыз балага кул күтәрергә тиешсең ул? Иң көчсез, иң булдыксыз ир дөньяга булган ачуын хатынга кул күтәреп ала. Үземә 60 яшь, шушы еллар аша үттем. Күп еллар узгач кына куып чыгардым дигән. Ник балаларым кичерәк вакытта эшләмәдем икән моны дидем. Чөнки мин балаларыма тынычлык бирергә телим, ә без тынычлык күреп яшәмәдек. Ярый да бу Башкортстаннан язылган хаттагы ир төсле акылына утырса, гаебен таныса дигән. Менә шундый фикер. Монда бит әле тагын шул як мәсьәләсе дә бар. Менә бу парлар арасында менә шундый ситуациялар барлыкка килә бит. Монда әйткәннәр иде бит бер хәбәрне кешесеннән тора дип. Менә монда икенче парның да тора. Ярдәм итергәме бу очракта? Яисә коткаручы ролен гына үтәп барыргамы? Яисә түзергәме? Була тагын шундый очрак, кеше сүзе дигәне дә. Мәсәлән, кеше сүзенә алданып, шушы парлар аерылышалар, аннан соң инде чыннан да теге кеше сүзенә карарга кирәк булмаган икән, без чыннан да бер-беребезне яратабыз бит дип кире кушылалар. Менә шундый очраклар да булуы ихтимал.